Бүгінгі күнді республикамызда 966 мін үлкен кішілер яши. Бар екі категория. Бірінші категория ол үлкен кішілер кімге нендейдір қызмет керек, олар ләкен ауырый тұрған кішілер. Біз онды кішілеріні ялғыз бұл үлкен кішілер екен интернатқа алабыз. Ләкен міне біздің республикамызда енді үшінші ел яңа проект. Эшләп бара ул өлкәннәрне гаиләгә алу дигән проекты. Шул проект буенча бүгенге көндә 36 өлкән кеше безнең гаиләләрдә тәрбия ала. Шул гаиләгә хөкүмәт тарафыннан ярдәм күрсәтәбез. 4000-дән 8000-дән кадәр ай саен акча түләнә. Бүтән өлкән кешеләргә кем актив, кем спорт белән шөгыльләнә, төрле ниндидер һөнәрләр белән хәнәрләргә өйрәтәбез. Һәр 4-нче пенсионер безнең республикабызда эшли. Бухгалтер, 1С бухгалтеры, аннарсын электр газ белән РТП ябыштырышы, электр җиһазлары белән эшләүче һәм бүтән профессиялар.